Күптән түгел мин Булат Шайми Түбәтәй рестораны белән эксперимент ясарга булдым. Кеше бер ай диярлек бары тик татарча фаст фуд кына ашаса, аның сәламәтлеге белән ни булачагын тикшерергә теләдем. Моның өчен мин башта Барсметка мөрәҗәгать иттем. Алар минем анализларымны алып, авырлыгымны үлчәп, саулыгымны эксперимент башында теркәп куйдылар. Һәм инде мин бары тик Түбәтәйдә генә ашавымны башлап җибәрдем. Алдагы рилда мин беренче 3 көнемне бүлешкән булсам, монысында инде дәвамын бүлешәчәкмен. Мин 2 көнгә авылга кайтып киләм. Шуңа күрә ризыкны үзем белән алып кайтам Түбәтәйдән. Менә ничек алып кайтып китеп торам барсын. Менә бүген икенче төшкә ашым була инде. Иртәгә берсен ашарга менә монда ризык. Эксперимент бүленмәсен, дөрес булсын өчен мин шулай итеп хәтта авылга да Түбәтәй ризыгын алып кайттым. Әнинең ашнар ашый сорынга менә Түбәтәйнекен монда салдым. Мин бүген дә Юнан татар салаты белән башлыйм әле иртәне. Турган. Әйе, һәм корт бар анда. Кысты бургер икенче көндә тәмле була икән. Бүген кичке ашка менә веган версиясын алып карарга булдым кысты бургерның. Һәм теге алган мин ярап өлгергән туңдырма, кортлы һәм эспрессолы. Бүген ниһаять иртәнге ашларны алып карарга булдым. Шуның берсе омлетлы кысты бургер, моцареллалы, сырник, наплен һәм карлыганы кафе. Бузау ите белән кысты бургер. Татар чәе. Җәмәгать, әле 7нче көн генә. Тагын 13 көн ашсың бар, бары тик Түбәтәйдә генә. Тәмле, ризык тәмле. Ләкин барыбер менә үзем пешереп ашыгысы килә инде. Балык, мәсәлән, балык җитми дияр идем. Монда балык ризыклар иртәнге менюда бар. 8нче көн башлана. Мин аны янәдән иртәнге аш белән башлыйм. Берсе балыклы, йомыркалы ролл инде. Сэндвич алдым мен шулай. Манты алдым әле. Һәм беренче тапкыр пилмән алып карарга булдым. Чәй эчәргә чәк-чәк. Кичке ашка мин аш алдым. Ясмы ашы, витаминлы ролл. Içində tavuk һәм кәбестәләр, нәрсәләр инде. Бүген төшкә ашка мин үземә янәдән сундук җыйдым, ләкин бу юлы үрдәк буты белән, орзы белән һәм салат белән. Бүген китапханәдә ашыйм. Экспериментның 10нчы көне һәм мин аны бутка белән башлап җибәрәм. Балыклы һәм омлетлы сэндвич янәдән. Бик тәмле сулы буткасы киңәштән. Кичке ашка минем яраткан сундук ат ите белән менә буламык белән гәүдә һәм карлыганлы татар чәе. Җәмәгать, экспериментның уртасы җитте. Бүген Барсметка янәдән тикшеренергә барам. 9 июньнән соң состояние үзгәрешсез алай. Анализлар әйбәт. Аннары инде 25 көннән 25 көнне тагын анализларны кабатлыйбыз. Экспериментым бетәргә бары тик бер атна гына калып бара. Һәр көн саен мин сторизга ни ашаганымны кертеп барам. Ә киләсе атнада инде Барсметта нәтиҗәләрне тикшерербез.